Бу көннәрдә Саба үзәгендә укучы балаларның киләчәккә һөнәрләрен сайлау максатыннан шундый дәресләр, очрашулар, мастер-класслар бара. Алар тәрбиячеләр булып та карыйлар, парикмахерлар да булып карыйлар, төзүчеләр, агачтан әйбер ясаучылар да һәм башка һөнәр ияләре дә. Менә бүген безнең балалар иҗат үзәгендә 8 кыз үзләренең киләчәктә чәчтараш һөнәрен үзләштерә алырлармы, юкмы, бу аларның э, халәтенә туры килерме, шушы максаттан менә шушындый бәйгедә катнашалар. Без аларга уңышлар телибез. Менә аларның җитәкчеләре белән дә сөйләшеп алыйк. Хәерле көн сезгә. Хәерле көннәр. Э, бүгенге менә шушы мастер-класс дип әйтим әле. Нәрсә әйтә аласыз ул турыда? Бүгенге бәйге турында инде менә алар укучылар үзләренең киләчәк һөнәрләрен сайлау максатыннан оештырыла бит инде мондый бәйгеләр безнең районда. Бүген инде безнең белән чәчтараш һөнәрен сайларга җыенучы укучылар дип аңладым инде мин аларны. Алар менә бик матур иттереп үзләренең клиентларына инде прическалар ясыйлар. Бу прическалар кичә кичтән билгеле булды аларның нәрсә эшләргә тиешлекләрен. Алар инде өйдә әзерләнеп килделәр. Ә инде шушы прическаны ясарга аларга инде без бөтен кирәк-яракны тәкъдим итәбез. Алар менә бездә әзерләп куелган кирәк-яраклар белән генә эшлиләр. Өстәмә бернинди үзләре алып килергә тиеш түгел материалларны инде. Монысын инде бу инде безнең конкурсның төп таләбе шушы. Укучы балаларга, кызларга күз салганнан соң, чынлап та аларның куллары бик уйнап тора. Нәкъ менә шушы һөнәрне сайларлар да кебек. Һәм гомумән, нинди генә җирдә, кайда гына эшләсәләр дә, бу һөнәр инде э, күтәреп йөрисе түгел бит һөнәрне, әйеме? Э, Өйрәнеп, белеп, менә шушы конкурсларда алар үзләренә тәҗрибә туплап, киләчәккә матур юл ярырлар дип ышанабыз. Уңышлар аларга!